Сәлам кызлар һәм малайлар. Тизрәк экраннар янына якынрак килегез. Пластилиннарыгызны әзерләгез. Бүген без тышкан ясарбыз. Аның өчен безгә зәңгәр, ал, ак, кара төсле пластилиннар һәм пластилин кисә торган җайланма стек кирәк булачак. Таякчыклар турында да онытмагыз. Әгәр таякчыкларыгыз булмаса, теш чистарткыч таякчыкларны куллана аласыз. Барысы да әзер. Шаян пластилин башлыйбыз. Киттек. Зәңгәр төсле зур пластилин кисәген алабыз да тышканның гәүдәлешен ясыйбыз. Дуслар, пластилинны башта кулда йомшартырга онытмагыз. Йомшак пластилин белән уйнавы җиңелрәк һәм рәхәтрәк әлбәттә. Пластилинны әвәләп уйнаганда безнең бармак кулларының көче тагын да арта. Пластилин җылыткан арада мин сезгә бер табышмак сөйлим. Игътибар белән тыңлагыз. Койрыгы зон, үзе кыска, мәчедән курка. Кем икән бу? Я, әйтеп кара. Белдегезме? Дөрес, әлбәттә инде тышкан. Зәңгәр пластилиннан 7 кисәк тартып алырга кирәк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7нче кисәкне озынчарак итеп әвәлибез. Чөнки бу тышканның койрыгы булачак. Кулда яхшылап тәгәрәтәбез. Тышканнар бик авыр шартларда исән калалар. Шуңа күрә аларны җир шарының барлык почмакларында да очратырга мөмкин. Пластилиннан озынча түгәрәк ясыйбыз да кагаз битенә беркетәбез. Я, дусларым, килеп чыгамы? Менә шулай. Бик шәп. Менә тигезләп чыгабыз. Менә безнең тышканның гәүдәлеше әзер. Хәзер инде колакларын ясыйбыз. Аның өчен зәңгәр пластилин алабыз да уч төбендә йомры хасыл булганчы тәгәрәтәбез. Хәзер аны менә шушылай ясый итәбез. Менә булды, баш өстенә беркетәбез. Бер колак әзер. Хәзер икенче колакны да нәкъ шулай ясыйбыз. Тышканнарның колаклары кеше ишетми торган ультра тавышны ишетә ала. Хәзер менә безнең икенче колагыбыз да әзер була. Менә шулай түгәрәклибез. Һәм ябыштырып куябыз. Ясап бетердек. Шәп. Хәзер әйдәгез тышканның койрыгын ясыйк. Пластилин алабыз да озын итеп әвәлибез. Минем арттан кабатлагыз. Әгәр бик озын килеп чыкса, борчылмагыз. Стек ярдәмендә кисеп алып куярбыз. Менә койрыкны алабыз да гәүдәгә ябыштырабыз. Тышканның койрыгы әзер. Тышканнарның койрыклары бик озын була. Ул гәүдәләрнең 60% тәшкил итә. Тышканның озынлыгы 6 см-дан 9 см-га кадәр җитә. Менә хәзер без тышканның тәпиләрен ясыйбыз. Башта миңа карап торыгыз, аннары кабатларсыз. Зәңгәр пластилиннан алып, туры почмак ясыйбыз да, менә шулай итеп 2 тәпиендә ябыштырып куябыз. Тышканыбыз бик матур килеп чыга. Аларның 4 тәпиләре бар. Без аскы өлешен ясадык, аскы икесен, хәзер инде өскә 2 тәпиен ясыйбыз. Озынча тамчы әвәлибез дә гәүдәгә беркетәбез. Тәпиләрне эч турысына ябыштырабыз. Беренчесен ябыштырдык, хәзер икенчесен. Менә булды. Менә тәпиләр безнең шулай торып йөри дә хәтта. Калган зәңгәр пластилинны читкәрәк алып куябыз да, ал төсесен эшкә җигәбез. Пластилинның яртысын алабыз да, әйбәтләп әвәлибез, юмарлыйбыз. Аннары аны колак ясагандагы кебек ясый итеп калдырабыз. Менә булай. Колакларга ябыштырып куйыйк әле. Менә бит ничек матурланды. Дуслар, икенче колакны да нәкъ шулай ук эшләргә икәнен онытмагыз. Мин ал төсне бик яратам. Сез кызлар, малайлар, кайсы төсне күбрәк яратасыз? Шәп килеп чыгаймы, дусларым? Менә булды. Бик матур. Хәзер ак пластилинны алабыз да, аны 2 өлешкә бүлеп, йомырлар ясыйбыз. Сез дә минем кебек эшләп карагыз әле. Ләкин карагыз аны, түгәрәкләр тиге чыгарга тиеш. Шуңа күрә ныклабрак тырышыгыз. Шәп була. Икенче кисәкне шулай ук уч төбендә тәгәрәтеп ясыйбыз. Менә шулай. Тышканның безнең күзләре кайда әле? Хәзер без сезнең белән тышканның матур иттереп күзләрен ясыйбыз. Менә шулай итеп бармак белән төртәбез. Чыкыр ясыйбыз һәм күз урыннары билгеле, шунда инде ак пластилинны урнаштырабыз. Афәрин.
Ләкин нәрсәдер җитми кебек. Әлбәттә инде күз карасы. Көрән төсне алабыз да әвәлибез. Тагын бераз алабыз. Монсы борны. Яхшы. Хәзер авыз, ирен, елмаюны ясап куйык. Чөнки безнең тышкан елмаючан, шат һәм шаян. Елмаюны ясар өчен пластилинны озынча итеп әвәлибез. Аннары 2-3-ын тоташтырып, бер-берсенә эләктерәбез дә почмакларын бөгеп куябыз. Менә шулай. Ялы ябыштырып карыйк әле. Ничегрәк килеп чыкты икән? Менә хәзер ялы. Бигрәк зур елмаю килеп чыкты. Яңадан ясыйм әле, дуслар. Ялгыштым дип борчылмагыз. Хаталар булганда гына без яхшырак өйрәнәбез. Ялы. Менә хәзер булай итеп эшләп карыйбыз. Бу юлы ничегрәк сезгә? Ошадымы? Менә булды. Елмаю әзер. Бик мөлаем килеп чыкты. Бу елмаю миңа да бик ошый. Сезнең тышканыгыз да шулай матур итеп елмаядыр дип ышанам. Я, дуслар, инструментларны кулларга алырга вакыт килеп җитте. Стек белән таякчыкларны алабыз да, таякчык ярдәмендә сызып авызны ясыйбыз. Аннан инде менә шулай итеп күзләрне, борыннарны беркетеп куярга онытмыйк. Менә шулай күз карасы, берсе, икенчесе һәм борын. Әзер. Бу тышкан мультфильмнардагы кебек килеп чыкты. Аның исемен беләсезме? Микки Маус, әлбәттә. Аны 100 ел элек ясаганнар. Көрән төсле пластилинны алабыз да, кашларны ясыйбыз. Менә булды. Тышканнар турында кызыклы факт. Тышканнар күбрәк шикәр һәм җиләк-җимеш яраталар. Мин аларны күбрәк сыр ярата дип уйлыйдым. Нәни дустыбызны бизәр вакыт килеп җитте. Стек ярдәмендә тәпиләрдәге бармакларны сызабыз. Тышканның йонын күрсәтер өчен гәүдәсе буенча берничә сызык сызабыз. Колак һәм кашларын да йөртеп алыйк. Шәп килеп чыга. Сез чын осталар, дусларым. Афәрин. Мин шаян пластилин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Сау булыгыз.